Хөрмәтле мусульман кардәшләр, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген без сезнең белән шулай ук пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтендә булган догаларны өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге догабыз көн саен намазларыбызда кабатлый торган сәнә догасыдыр. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Аллаһ субханаһу ва тааля коллары әйткән иң яраткан сүзләре Субханакаллаһумма ва бихамдика ва табаракасмука ва тааля җаддука ва ла илаһа гайрук. Бу доганың мәгънәсе: Аллаһым, син һәр төрле кимчелектән өстенсең. Бөтен мактаулар сиңа. Синең исемең бик мөбарәк, даның олугтыр. Һәм синнән башка иләһ юк, синнән башкаларга гыйбадәт кылмыйбыз. Яңадан гарәпчәсен кабатлыйбыз. Субханәкәллаһуммә вә бихамдикә вә тәбаракәсмукә вә тәгалә җәддукә вә лә иләһә гайрук. Хөрмәтле мөселман кардәшләр! Бу дога бик мөһим догадыр. Бу сүзләр Аллаһның иң яраткан сүзләреннәндер. Шуңа күрә бу доганы, бу сүзләрне тәҗвид белән, дөрес иттереп, матур иттереп укырга тырышыйк. Аллаһ Субхана Тәгалә барча кылган догаларыгызны кабуллардан кылсын. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.